Хәерле кич барчагызга, яшегезгә, картыгызга. Бүген без сезне җыр-моң иленә дәшәбез. Бүген бәйрәм, бүген тантана. Бәйрәм дими, ни диясең, бүген Явлаштау мәдәният йорты каршында эшләп килүче Канәфер фольклор коллективына 25 ел тулды. Өлкәннәребез яшьләрен искә алсын, яшьләребез дә читтә калмасын. Бүгенге бәйрәмдә катнашып, үзләренә ләззәт алсын. И борынгы халык җәүһәрләре, гасырларның килеп түреннән, тетрәндереп, җанга шифа булып, безнең күңелләргә үрелгән. Кар урманнар, гөлҗамаллар белән җаннар тетрәндерек үлчибез. Чал тарихлар, үлмәс риваятьләр, моңлы җырлар белән көчле без. Йолдызларга шаян күз кысып, төнге күктә серле ай калыкты. Урак урган, сыер сауган яшьләр сәхрәт бакчасына ашыкты. Су буенда, кичке уенда, онтылдылар ару хисләре, гармун моңына күмелде авылымның айлы кичләре. Эшкә уңган, кыю, чая парлар табыштылар кичке уенда, ә таллыкта сандугач сайрады илаһи саф сөю турында. Еллар узды, гармун тавышы инде ишетелми, сәхрәт бакчасы да юк инде. Түгәрәкле наза уеннары, сәхрәт бакчасының урыннары истәлеккә калдылар инде. Ә бер көнне, күңел типкеленнән моңнар барлап, хатирәләр сандыгын капшап, моңнар энҗесеннән мәрҗән тезеп, кичке уеннардан тәлгәш үреп, канәферләр чыкты сәхнәгә. Сак чиертеп бәгырь кылларын, Китерделәр күздән яшьләрне, Зур зарларны нурга күмделәр, Уяттылар безнең дәртләрне. Әйе. Әйе, кыңгыраулар чыңлатып, атларга утырып, Шекше авылына җыенга төшүгә башлап җибәргән канәферләр үз тарихларын ул көнгә инде 25 ел вакыт узып та киткән. Тарихка бераз соңрак тукталырбыз. Ә хәзер озак еллар сәхнәдән төшми чыгыш ясаган, бик күп конкурслар дипломатлары, лауреатлары булган коллектив Явлаштау авыл җирлеге башлыгы Ринат Хәмит улы Нуриевның әйтәсе килгән сүзләре күп. Сүзне сезгә бирәбез, Ринат Хәмитович, рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле авылдашлар, хөрмәтле килгән кунаклар, хөрмәтле канәферлеләр. Менә инде әле кайчан гына шикелле коллективның 20 еллыгын уздырган идек. Инде менә бүген Бу коллективның 25 еллыгын үткәрергә җыелдык. Шушы 25 ел эчендә инде нинди генә сәхнәләрдә чыгыш ясалмаган, нинди генә чаралар үткәрелмәгән, бик күп санлы дипломнар, грамоталар, рәхмәт хатлары алынган. Инде сезне шушы иҗади эшчәнлегегезнең 25 еллыгы белән чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Сезнең белән шушы юбилей шатлыгын уртаклашасы килә. Сез инде халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын саклауда, аларны халыкка җиткерүдә бик зур эш башкарасыз. Инде киләчәктә дә шы халкыбызның тарихи-мәдәни мирасын саклауда без сезгә инде бик зур ышаныч белдерәбез. Инде менә сез ясаган чыгышлар, үткәргән чараларны, бәйрәмнәрне бизәп, ямьләндереп торалар. Сезгә инде менә шушы үзешчән һәвәскәрләр иҗатын үстерү һәм популярлаштыру өчен, популярлаштырган өчен бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Сезгә инде тамашачылар белән шатлыклы очрашулар, саекмас иҗат, яңа җиңүләр телисе килә. Барыгызга да инде ныклы сәламәтлек, тыныч тормыш, гаиләләрегездә тынычлык, тазалык, исәнлек телисе килә. Хезмәтегез һәм инде иҗатыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә. Форсаттан файдаланып, сезгә инде кечкенә генә бүләкләрегезне тапшырып китәсе килә. Зур рәхмәт сезгә. Бераз гына үткәннәргә күз салып алыйк әле. 1996 ел, җәйге кич. Арып-талып, колхоз эшеннән эшләп кайтканнан соң, урта яшьләрдәге бер төркем ир-атлар һәм хатын-кызлар Рауилә апа Халикова, Әлфия апа Вәлиева, Ринат абый Шамилов, Гөлсирә апа Гыйльмуллина, Халисә апа Галимҗанова, Тәскирә апа Хәерова, Галиәхмәт абый Акбиров, Мулланур абый Мусин, Рәмзия апа Галимҗанова җилкенеп мәдәният йортына ашыгалар. Мәдәният хезмәткәрләре аларга озакламый Шекше авылында җыен булуын, җыенга өлкән яшьтәге апа-абыйларны алып төшәргә кирәклеген әйтәләр. Чөнки район мәдәният йортыннан шундый фәрман була. Бизәлгән җигүле атларга утырып төшәргә кирәклеген дә аңлаткач, бераз аптырап та калалар. Шулай да тәкъдимне кабул итеп, җыенга әзерләнә башлыйлар. Репертуар сайлана, сценарий языла. Көн дә эштән соң кабатлаулар дәвам итә. Көткән көн килеп тә җитә. Сөлгеләр чуклап бизәлгән, дугаларына җиз кыңгыраулар аскан Мишәбаш Нагыйм абый һәм авылдан Назыйм абыйларның атына төялеп, бүләкләр тутырылган сандыкларын алып, җыенга кузгала үзешчәннәр. Җыен күңелле генә уза. Җыеннан кайткан чакта аларга Мәдәният йорты сәнгать җитәкчесе Гәүһәрия Әхмәтҗанова тагын җыелырга, таралмаска, ансамбль булып оешырга дип тәкъдим ясый. Берәү дә каршы килми. Тагын җыелалар, ансамбльгә Канәфер дип исем куялар, җырлар өйрәнәләр һәм шулай итеп концертларда, кичәләрдә чыгыш ясый башлыйлар. Район сәхнәләрендә дә чыгыш ясыйлар. Ансамбльгә Сәлимә апа Дәүләтова, Радик абый Гайфетдинов, Басыйр абый Гыйльметдинов, Фәридә апа Мусина, Сәгъдия апа Шамилова, Фәйрүзә апа Шигабиева, Резидә апа Ваисова, Зөлфия апа Шириева, Тәгъзимә апа Галиева, Рәгыйдә апа Сабирова, Фәридә апа Фәйзрахманова, Илнар абый Галимҗановлар кушыла. Күренешләрдә Нурсил Галимҗанов, Булат Назипов, Альмир Шамилов, Әдилә Уйсинә Әхмәтҗановалар да катнаша. Ансамбльнең төп гармунчысы Иләбәр авылыннан Тәфкил абый Яруллин, кирәк вакытта Мишәбаштан Илдар Нуруллин, Юлбаттан Булат Шәмсиев, Алан Елга авылыннан Рәкыйп Шәрипов, Рафаи, Рафаэль Сафиннар ярдәм итә. Сәхнәгә җырчыбыз Булат Назиповны чакырабыз. Алкышлар белән каршы алыгыз! Эх, дусларым, дөнья бит ул, дөнья бит ул табышмак. Ә яшәргә тырышабыз, табышмактан табышмак. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп торсынга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп торсынга. Нинди матур дөньябыз ла, нинди якты көнебез. Тоеп бәхет мизгелләрен, җырлап тора күңелебез. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп торсынга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп торсынга. Эх! Булсын диеп яшибез бит, булсын диеп янабыз. Үзебезнең артыбыздан якты юллар салабыз. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп торсынга. Яшибез бит, яшибез әле, яшибез без булсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп торсынга. Бәхет, шатлык, куаныштан тормыш гөрләп торсынга. Тормыш гөрләп торсынга. Эх! Сәхнәгә озак еллар коллективка йөрүче нәфис сүз остасы Сәридә Мусинаны чакырабыз. Алкышлар белән каршы алыгыз! Халисә Ширмән. Буш кул белән килдем мин бу дөньяга. Буш кул белән килдем мин бу дөньяга. Буш кул белән бер көн китәрмен. Аңа кадәр әле тәкъдир язган гомер юлын көн дә үтәрмен. Бер кайгысыз кемнәр яши? Минем дә бар хәсрәт күргәнем. Туйдым да бу дөньядан диеп, Иртә кичен 100 кат үлгәнем. Шатлыкларсыз кемнәр яши? Минем дә бар көлгәнем. Мин бәхетле, рәхмәт Аллам диеп, җиде күктә очып йөргәнем. Алтыным да, көмешем дә хәләл. Артыгы юк, барсы тап-тамам. Юлларымда изге фәрештәм бар, Яман күздән мине саклаган. Күңелләрдә якты эзем калыр, Дава булыр сагынып көткәнгә. Кемнәрнеңдер ихлас җылы сүзе Дога булып барыр үткәнгә. Буш кул белән килдем бу дөньяга. Буш кул белән бер көн китәрмен. Караңгыда балкып яныгыздан йолдыз булып сызылып үтәрмен. Килә бу хал, бу хәл ерак гасырлардан, борынгыдан, элек-электән, орыш-талаш, сугышларны түгел, җыр-биюне халкым үз иткән, җырлый коллективның солисты Фәйрүзә Шигабиева. Коллектив милли йолаларыбызны кайтару, әби-бабайлардан калган, ләкин бүгенге көннәрдә онытылып барган гореф-гадәтләрне яшь буынга өйрәтүне максат итеп куя. Бүген балалар коллективы өлкәннәребезне бәйрәмнәре белән котлап, татар биюен башкарып үтә. Рәхим итегез! И борынгы халык җәүһәрләре, гасырларның килеп түреннән, тетрәндереп, җанга шифа булып, безнең күңелләргә үрелгән. Кар урманнар, гөлҗамаллар белән җаннар тирәнлеген үлчибез. Чал тарихлар, үлмәс риваятьләр, моңлы җырлар белән көчлебез. Җырлый ансамбльнең солисты, оешуның беренче көннәреннән алып йөрүче, бик күп конкурслар лауреаты Ринат Шамилов! Сиңа килдем иркә. Язмышымны Шатлыкларым көчле ялкыннары Минем тормышымны Кичеп язмышымны Шатлыкларым көчле ялкыннары. Сиңа килдем иркәм, килдем еллар буе, Саный-саный үткән көннәремне, Бакалмаенча язгы яралары, Әрнеп өзгәләнгән йөрәгемнең. Сиңа килдем иркәм, мин сагынып килдем. Шаулап теләп, ямьле язлар җиткәч, Ераклардан язган сәлам хатларыңны Көтә-көтә түземлегем беткәч, Ераклардан язган сәлам хатларыңны Көтә-көтә түземлегем беткәч, Көтә-көтә түземлегем беткәч, Көтә-көтә түземлегем беткәч. Уйна, дустым, гармуныңны, моңы таралсын әле, Күңелемнең кылларына чиртен кагылсын әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Кызыл сагыш чишмәләре, җаннар саклансын әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар саклансын әле. Уйна, дустым, гармуныңны, сагышка тулыйм әле. Сагындырган балачакка бер кайтып килим әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар саклансын әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар саклансын әле. Уйна, дустым, гармуныңны, бер бала булыйм әле. Яшел үлән өсләрендә ятып бер елыйм әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар саклансын әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар саклансын әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар Саплансын әле. Уйна, уйна, тартып уйна, бер генә җырлыйм әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар саплансын әле. Аксын сагыш елгалар, җаннар саплансын әле. Бу ел Татарстаныбызда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Татарстан белән бер рәттән районыбызда бик күп милләтләр дус, тату яши. Бүгенге кичәбездә төрле милләт кешеләре кунак булып килде. Җырлый-җырлый иген иккән, җырлап биеп бәйрәм туй иткән, шуңа да ул бар халык белән чын дус, туган булып көн иткән. Халкым юмарт, үзе бер сый, тәмле сүзе, якты йөзе, кунак бездән артмый һич тә, килсен уны, килсен йөзе. Иң яшь коллективларның берсен сәхнәгә чакырыйк әле, Татар Икшермәсеннән рус коллективы, Самоцветы, җитәкчесе Рәхимова Гөлназ. Рәхим итегез! Тагын бер коллективны сәхнәгә чакырабыз. Симет авылыннан Асылъяр фольклор коллективын каршы алыйк. Җитәкчесе Ләйсән Ахмадуллина. Хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Иң беренче Асылъяр коллективы чыкканчы, шушы сәхнәгә мин үзебезнең коллектив исеменнән, мәдәният йорты исеменнән һәм китапханә исеменнән шушы матур юбилее белән Канәфер ансамблен котлап үтәсебез килә. Аларның җитәкчесен Гәүһәрия апайны монда чакырыйк әле. Гәүһәрия апай, чык әле яныма. Чыннан да, 25 ел ул бит инде көмеш Көмеш туй буларак билгеләп үтелә. Халыкта шулай бит. Көмеш кебек һәрвакыт алтынга тиң сезнең хезмәтегез. Көмеш кенә түгел, 25 ел инде ул бик күп хезмәт. Шуның хәтле зур коллектив туплагансыз, бик матур эшләп киләсез. Сезнең инде бик зур уңышларыгыз белән без горурланып яшибез һәм сездән һәрчак үрнәк алып, үрнәк алып, шундый матур итеп эшләргә тырышабыз. Чыннан да менә әллә нинди матур сүзләр җыеп килгән идек, монда менгәч никтер каушата. Моннан соң да иҗат чишмәгез саекмасын. Шушы коллектив әле янәдән дә 25 елдан да артыграк яшьләргә язсын. Җырлап, биеп, уйнап, көлеп, йөрәгегез һәрвакытта унсигездәй яшь булып калырга язсын. Һәм инде без сезнең үзебезнең коллективтан шундый матур гына бүләк итеп гөл алып килдек. Нәкъ тә менә һәрвакыт шушындый гөл шикелле чәчәк атып яшәргә язса. Бәйрәмегез белән сезне, Гафария апай! Ак чәчәкләрне бик яратабыз, белеп алып килгәнсең, бик зур рәхмәт. Без дә инде үз чиратыбызда сезнең ансамбльгә, сезгә зур уңышлар телибез. Без беләбез, бик зур уңышларга ирешеп эшлисез, һәрвакыт алдынгы урыннарда барасыз. Һаман да шулай. Иҗат уңышлары телибез сезгә, саулык, сәламәтлек булсын, исән-сау яшәгез, шулай бергәләп-бергәләп эшлик. Ә хәзер инде икенче бүләгебез сәхнәдә үзебезнең асыл ярларыбыз. Рәхим итегез. Сандугачлы алар, әле бетмәгән. Җыр яшәртә безнең күңелләрне, Җырсыз моңсыз яшәп булмый ул. Картаерга әле ашыкмыйбыз, Картаймасаң, яшьлек узмый ул. Болыннарда атлар табурлаган, Бер җыр ишетелә табыннардан. Чалбашымны иеп басып торам, Йөрәк һаман саен ярсып тора. Бергә яна каен кузылары, Бездән әле яшьлек узмаган. Чын тегелгән ияр тузымы юк, Картаймасаң яшьлек узмый ул. Бергә яна каен кузылары, Бездән әле яшьлек узмаган. Чын тегелгән ияр тузымы юк, Картаймасаң яшьлек узмый ул. Йөрәк ярып ярсу атлар килә, Яшь егетнең җыры ишетелә. Чалбашымны терәп шымырларга, Карап торам ерак офыкларга. Бергә яна каен тузлары, Бездән әле яшьлек узмаган. Чын тегелгән ияр тузымы юк, Картаймасаң яшьлек узмый ул. Бергә яна каен тузлары, Бездән әле яшьлек узмаган. Чын тегелгән ияр тузымы юк, Картаймасаң яшьлек узмый ул. Болыннарда атлар табурлаган, Бер җыр ишетелә табыннардан. Чалбашымны иеп басып торам, Йөрәк һаман саен ярсып тора. Бергә яна каен тузлары, Бездән әле яшьлек узмаган. Чын тегелгән ияр тузымы юк, Картаймасаң яшьлек узмый ул. Бергә яна каен тузлары, Бездән әле яшьлек узмаган. Чын тегелгән ияр тузымы юк, Картаймасаң яшьлек узмый ул. Картаймасаң яшьлек узмый ул. Ут күршеләребез Иштуган мәдәният йорты каршында эшләп килүче Түрәгай удмурт коллективын сәхнәгә чакырабыз. Җитәкчесе, җитәкчесе Светлана Иванова. Рәхим итегез! Начини. Сабан туйда халык белән бергә ярсып тибә һәр йөрәк. Мәйданнарда бил алышу өчен көрәшчегә пакь сөлге кирәк. Дуслык, туганлык хисләре балкыган көннәрдер бу. Һич баш имәс милләтемә көчле рух өргәндер бу. Еллар буена җитәрлек нур тарата бу бәйрәм. Хыялларны канат итеп, син дә бер мәйдан әйлә! Монда кырыс кешенең дә йөзе елмаеп куя, ел буена бу бәйрәмне сагынып сөйләрлек була. Канәфер фольклор коллективы чыгышын карап китегез, Бирнә җыю фольклор күренеше. Бүләкләрегезне әзерләдегезме? Әйдәгез әле, дусларым. Күңелле булсын әле. Әсмабикәттән дә капка төбенә бер тукталып китик әле. Әйдәгез әле. Әйдәгез. Карагыз әле, дусларым. Нишләп бер кеше дә чыкмый соң? Беркем күренми. Эй, Сабирҗан абзый, Сабирҗан абзый, кайда син? Әйдә чык әле. Әсмабикәттә, нишләп чыкмыйсың инде? Әйдә инде, синең капка төбеңә килдем бит. Җитте, Әсмабикәттә. Йомыркаларыңны алып чык. Чыга, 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 кызым, чыга. Эй, рәхмәт төшкерләр, балакайларым, килеп тә җиттегезме? Бигрәк күркәм итеп җыясыз инде. Минем әнкәй мәрхүмә бирнә кәрҗиненә салырга диеп, һәрбер йомырканы менә шушылай йомырканы алып, аерым гәҗиткә төрә торган иде. Салам, балакаем, салам икегезгә, салам инде, салам икегезгә дә тигезләп салам. Хәзер салам. Ай-яй-яй, салам. Ай, хәсәнле дә инде. Менә мондыйларын да Ай, салам. хәсәнле дә инде бу, хәсәнле дә инде. Әсмабикәттә, салып бетер инде бит. Хәзер, хәзер, Алла, бигрәкләр тәген ашыгасыз, балакайларым. Ай, рәхмәт. Йөрисе җирләрегез күпме соң? Ай, рәхмәт. Баягылары да салыйм әле. Вак тавыгы да бар икән, вак тавыгы да бар икән. Салыйм әле. Менә моны ерактагы улым җибәрде. Ир егетләр чабышында алдан килгән ир егеткә бирерсез ди. Ай, рәхмәт. Ай, рәхмәт. Ә менә бу сөлгене атлар чабышында иң арттан килгән атка бәйләрсез, улым. Ай, менә дөрес эшли. Әсмабикәттә, син кереп алып чыгасың әле, Сабирҗан бабай күренми. Әй, күрше, әйдә. Әссәламәгаләйкүм, Сабирҗан абзый, әссәламәгаләйкүм. Менә бу ситсаны хатын-кызлар ярышында иң ахырдан килгән кешегә бирерсез. Бирербез, бирербез, Сабирҗан абзый, кызлар карагыз. Ничек матур. Мә, кызлар, тотып карагыз инде, тотып карагыз. Чәчәк кенә. Кызлар, күлмәккә бик матур булыр. Өчебезгә дә җитә. Су ташырга үзем чыгам. Юк, йөгерешкә әле бит арттан килгәнгә үзем барам. Кызлар, барыбыз да Сабирҗан бабай, рәхмәт. Ой, кызлар, карагыз әле бер генә. Күзне явын алырлык бит, димә. Эй, кая әле. Әйдә, әйдә, бир әле, кая, менә. Әйдә, минем кулга бәйлә әле. Шулай. Ай-яй. Шоклап торсам, бер дә эләкмәс алайса. Әйе, менә, кызлар, тоттырыгыз әле шул түбәтәйне. Без безнең бит монда әле күкәй саныйсыбыз бар. Саныйбыз, әйдә, саныйбыз, әйдә, саныйбыз. Кемнеке күбрәк икән? Баскычка менеп җиткәнче тигезләшерәбез. Әнә анда Бибизакир әби утызны әзерләп куйган. Утызны гына түгел, алтмышны әзерләп куйган. Әйдәгез, җырлап алабыз Сабантуй җырын. Әйдәгез. Сабан туе, хезмәт туе, бәхет һәм шатлык туе, шау уйнап, көлеп, җырлап, биеп, бәйрәм итик көн буе. Уйнап, көлеп, җырлап, биеп, бәйрәм итик көн буе. Шаукым килә киң болыннар, урманнан, су буйлары, шул котлы булсын авылдашлар, ямьле Сабан туйлары. Котлы булсын авылдашлар, ямьле Сабан туйлары. Ә хәзер кая барабыз? Кая булсын? Алга таба, урам буйлап. Туктагыз әле. Әле без бит Фәйрүзә малаеның хатынының бирнәсен алмадык. Әйе шул. Әйдәгез әле, җырлап сорыйбыз, җырлап, җырлап, әйдә. Атлар иярләдеңме, тайлар иярләдеңме? Атлар иярләдеңме, тайлар иярләдеңме? Сабан туе җитә диеп, бүләк әзерләдеңме? Сабан туе җитә диеп, бүләк әзерләдеңме? Идел суы тирәндер, тирән җире билдәндер. Идел суы тирәндер, тирән җире билдәндер. Җырлап йөрүләр сездәндер, бүләк бирү бездәндер. Җырлап йөрүләр сездәндер, бүләк бирү сездәндер. Исән саулар гына йөрисезме? Аллага шөкер, Аллага шөкер. Бәйрәмнәр мөбарәк булсын. Шулай булсын, Эй, рәхмәт. рәхмәт, шөкерләр бигрәк матур итеп җыялар да. Бар әле, Фәйрүзә, әйтәм, синең киленең әллә шулкадәр котсыз, шундый ямьсез мәллә дим? Эй, әйтәм, әллә аның колагы зурмы? Әллә борыны мондыймы? Әйе. Әллә мин әйтәм, аягы мондыймы? Кара әле. Эй, Ходай! Мондый әллә? Нишләп андый булсын? Үзебез шикелле бик акыллы, бик матур, бик чибәр киленем, Аллага шөкер. Шулаймыни? Әйдә әле, күрик әле. Эй, кызым, Әйе. чык әле, чык әле, сине чакыралар монда. Бирнәңне Кая әле, күтәреп кая әле, кая әле? Әйе, Менә кая әле? минем кызым. Ой, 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 ой. Фәйрүзә, Тагын нәрсә килешмәде икән? кызыңның мин әйтәм әллә теле юкмы? Авызын бер дә ачмый, бер сүз әйтми бит. Нишләп булмасын? Ә менә сезнең телегездән башка берәр һөнәрегез бар микән соң? Бар, чын булмасын. Аягына балаларның, әйдәгез, биетәбез. Әйдә, биетәбез. Сәлгәм, Сабан туйда җиңгән көрәш батырына була. Ай, рәхмәт. Рәхмәт яусын, исән сау яшәгез. Ай, рәхмәт, ой, рәхмәт. Менә иң матур иттереп, күркәм итеп җыясыз. Сокланып карап туярлык. Түгел инде кем карап кына торасы килә. Ләкин шулай да менә безнең замандагы Сабирҗан чабата биюе юк монда име? Ул җитми. Шулай, шулай, дөрес әйтәсең. Чабаталы булса булган безнең татар кешесе, әмма дә ләкин биюдән һичкемне дә туктамаган. Әсмабикә түти, безнең барысы да оста биергә. Бөтенесе дә бии белә. Ләкин менә Равиләгә берсе дә җиткерми. Әйдә, Равилә, бий әле чабата биен. Әйдәгез, дусларым, киттек урам буйлап. Әйдә. Түбән очка, түбән очка киттек әйдә. Рәхмәт сезгә. Сабан туенда очрашырбыз. Күңелле итеп үткәрергә язсын бәйрәмнәрне. Еллар имин булсын. Ак яр дигән моңлы көйне кемнәр уйлап чыгарган? Җырласын, җырласын кебек Бигрәк матур җыялар иде. Җырлыйлар ул. Әйе. Исән-сау гына үткәрсеннәр иде бәйрәмнәрен. Әйдәгез әле, күршекәйләр. Килин Әйдә, чәйне табына әйдә, әзерләде. Сабирҗан, әйдә, табынга, әйдә, Сабирҗан. Тезелешеп кыр казлары китә, Кыр казлары оча санама. Тезелешеп очкан кыр казларын Санасан да дуслар тарала. Моңнар түгеп очкан кыр казларын Язлар җиткәч кабат килерләр. Тик яшьлекне алып кайтмас казлар, Кайтыр өчен үтми гомерләр. Моңнар түгеп очкан кыр казларын Язлар җиткәч кабат килерләр. Тик яшьлекне алып кайтмас казлар, Кайтыр өчен үтми гомерләр. Чылбыр, чылбыр оча кыр казлары, Кыр казлары китә санама. Каңгылдашып очкан кыр казлары Күңелләргә моңнар салалар. Моңнар түгеп очкан кыр казларын Язлар җиткәч кабат килерләр. Тик яшьлекне алып кайтмас казлар, Ага гомерләр ага су кебек, Үтә яшьлегем җилкәннәр җигеп, Соңлап булса да кайтасы иде, Үткәнне булмый кайтарып инде. Эх, йөгерә елларым, эх, борылып карадым, көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Эх, йөгерә елларым, эх, борылып карадым, көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Эх. Үкенмим бер дә үткән гомергә, Төрлесен туры килде күрергә. Сагыш капласа аяз күгемне, Шатлык елмаеп ачты күңелне. Эх, йөгерә елларым, эх, борылып карадым, көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Эх, йөгерә елларым, эх, борылып карадым, көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Эх! Рәхмәт Худайга, рәхмәт дөньяга, Сөйгән ярыма, туганнарыма. Яшисе килә, дуслар булганда, Яшьлек дарманы янып торганда. Эх, йөгерә елларым, эх, борылып карадым, көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Эх, йөгерә елларым, эх, борылып карадым, көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Көзен яфрак коелса да, язда һаман уйларым. Язда һаман уйларым. Эх! Бу дөньяда яшәү яме өчен күпме көч куюы кешенең, үз иңнәре белән татыдың да, үз йөрәгең белән кичердең. Яралылар исән калсын өчен яшь кызларның канын бирүен, үзләренең һушсыз егылуын күрдең бит син, халкым, син күрдең. Канәферлеләр сугыш елларында фидакарь көрәшкән кешеләрне тасвирлап, фронтка посылка тутыруларны һәм башкаларны сәхнәләштерде алар. Ә бүген җыр башкарып үтәр алар. Бөркетем җыры. Калдым мин ялгызым сугыш кырларында, һәлак булдылар дусларым. Туплар яңгырады, таулар гөрселдәде, дуслар чыкмады сугыштан. Мине иптәшләрем бөркетем диделәр, бөркет дип атады дошман. Мине иптәшләрем бөркетем диделәр, бөркет дип атады дошман. Әйдә югары күтәрел син, бөркетем, кара болытларны тарат. Үләсе килми 16 яшемнән зәңгәр далаларга карап. Зәңгәр далаларга карап. Җирдә кеше булу өчен, кеше күпме юллар үтә. Ачтым төшеп сине җирдә, еллар көтә, юллар көтә. Ачтым төшеп сине җирдә, еллар көтә, юллар көтә. Күкне ярып очкан чакта, якын төшсәк бер көн әгәр, көрәш җыры булып кайтсын, кайтсын җиргә безнең хәбәр. Көрәш җыры булып кайтсын, кайтсын җиргә безнең хәбәр. Безнең эзне саклар таулар, шашкын җилләр, якты дала. Килә кеше, китә кеше, еллар кала, юллар кала. Килә кеше, китә кеше, еллар кала, юллар кала. Еллар кала, юллар кала. Симет авылыннан Сафина Нурия апа ике аккош җырын тәкъдим итә. Havalarda ике аккош карыйлар җиргә коела. Янып сөйсәң күңел канатлана, мәңге талмас кебек таяла. Havalarda uçkan ике аккош аерылмыйча очар гел бергә. Һаваларда оча ике аккош, Еракларга китә моңнары. Киләчәккә аккош юлы булып, Китсен безнең яшьлек еллары. Киләчәккә аккош юлы булып, Китсен безнең яшьлек еллары. Китсен безнең яшьлек еллары. Элек Явлаштау авылы уртасында, Мишә елгасы буенда Сәхрәт бакчасы булган. Кич җитүгә, яшьләр җыелып, уенга төшә торган булганнар. Таңга хәтле барган уеннар, вальс биергә бар яшьләр катнашкан. Әйдәгез әле, кызлар, егетләр, төшерик әле шул чорларны искә, биюләрен. Down by the water, under the willow, sits a lone ranger, minding the willow. He and his wife once lived happily, planted a seed that grew through the reeds. Summers and winters, through snowy Decembers, sat by the water, close to the embers, listening of the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. Lord, if you need me, won't you hold me on the last day, the last day? Mr. and Mrs. dreamed of a willow, calling their names into the willow. If he had spoken, love would return, spoken inside, too soft to be heard. Summers and winters through snowy Decembers, sat by the water, remembering embers, missing of the lives that they once had before. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. Lord, if you need me, won't you hold me on the last day, the last day. Somewhere the timing will all come together. The mishaps will turn into sunny Decembers. The lovers will be able to find their willow. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. I wouldn't leave you, I would hold you when the last day comes. Lord, if you need me, won't you hold me on the last day, the last Язмыш шомлыгына каршы, япа-ялгыз яшь ана, бик каты газаплар чигеп, кырда баласын таба. Тулгак тотып кычкыра ул, беркем булмый ярдәмгә, туры килә яшь анага ялгызына биләргә. Зәмхәрир суык көн була, өшемәсен дип бала өстеннән күлмәген салып, үзе ялангач кала. Төреп шул күлмәгенә җылыта ул баласын, назлый, күкрәгенә кысып, сизәме аерыласын. Иртән бала елаганга ир белән хатын килә, күкрәгенә бала кысып, үлгән ананы күрә. Җирлиләр болар ананы шушы кырда, үзәндә. Миләш китереп утырталар яшь ана каберенә. Исән калган ир баланы алалар үзләренә, баласыз интеккән парны Ходай балалы итә. Бала үсә, мәхәббәттә, ятим икәнен сизми, бәхетле хис итә үзен. Беркем бу серне белми. Ярата әти-әнисе, егет күңеле шатлана, тик кая гына йөрсә дә, күңеле кырга омтыла. Ярата ул киң үзәннәр, иреккә гел ашкына, билгесез кабергә килеп, матур чәчәкләр сала. Зарын сөйли, дога кыла, билгесез җан рухына. Яшәгән дә киткән кеше, ни кылган бу дөньяда? Ни кылганын белмим, диде әнисе җавабында һәм барын да сөйләп бирә кызыксынган малайга. Бу кабердә әниең, улым, сине табуга үлгән, соңгы киемен дә салып, синең өчен җан биргән, җылыткан сулышы белән назлаган кулларында таптык сине нәкъ шушында, әниең кочагында. Җирләдек аны үзебез, сез аерылган урында. Кайтыйм өйгә. Ә син, улым, кал үз әниең янында. Ялгыз калгач, егет елый, әнисе каберендә. Минем өчен биргәнсең син, жәлләми, гомереңне дә. Үлемнән йолып алгансың, кочагыңда җылытып. Ниләр белән түлим, әни, шушы изгелегеңә? Ялан кырда, әни бәгърем, туңасыңдыр салкында. Үзең кебек җылытыйм әле, күлмәгемне салыйм да. Өстеннән күлмәген салып, егет каберне каплый. Күз яшьләрен тыя алмыйча, янәшә ятып елый. Әни кеше шулай инде, газиз баласы өчен корбан итә ала гомерен, жәлләми бер дә үзен. Ашыгыйк, без дә исән чакта, кадерләргә, сөяргә, гомер биргән өчен безгә игътибар күрсәтергә. Яклыйк, назлыйк, рәхмәт әйтик, әни иң бөек кеше. Әнине кадерләсәк, без булырбыз чын кеше. Һәркемгә дә шулай якын микән туган якның алсу таңнары, чишмәләре, яшел болыннары, су буенда үскән таллары, шул таллардай зифа булып, җырлап үскән чибәр кызлары? Сәхнәдә Канәфер фольклор коллективы чишмә буенда фольклор күренешен күрсәтә. Яшь чакларда бит менә без шушы чишмә буенда табыштык бит, име? Таныштык. Әйе. Эй, бу чишмәнең сулары. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әле. Ай-яй-яй-яй, салкын сулар. Рәхәтлек тәнгә җигерә бит. Алла. Әйдә әле, Фәйрүзәкәй, авыз ит әле. Тешләрне сындырырлык Шулаймы? сап-салкын чишмә сулары. Алла. Ай, тәмлелеге. Әйе. Ай, бу чишмә. Ай, истәлекле чишмә. Әй, Фәйрүзә, әйдә әле. Шул яшь вакытларны, шул күңелле вакытларны искә төшереп, шушы элеккеге төсле шушы урындыкка утырып уйланыйк әле, әйдә әле. Әйе. Чишмә чылтыравын, кошлар сайравын тыңлыйк. Әйдә. Әйдә әле. Әйдә. Ашыктым, Фәйрүзә. Әйдә, чиләкләрен куеп тор инде, авыр бит. Юк, юк, миңа кайтырга кирәк. Әйдә, бераз сөйләшеп тор инде, ашыкма инде. Әнием кызлардан калганны белсә орышыр бит, яхшы түгел. Эх, белсәң иде, Фәйрүзә, ничек көттем бит мин синең белән күрешүне. Синең чишмәгә төшкәнеңне ишеткәч, җилләрдәй очып килдем яннарыңа. Мин дә көттем, Фазыл. Иртәгә тагын юлга. Көт, сине күрмәсмен дип курыктым. Шулай тизме? Исән-сау йөр инде, Фазыл. Берүк үзеңне саклый күр. Әй, борчылма, Фәйрүзә, барысы да яхшы булыр. Тик шуны әйт әле миңа, син мине көтәсең микән? Көтәм, әлбәттә. Димәк, вәгъдәме, Фәйрүзә? Әйе, вәгъдә. Менә бу кулъяулыгы минем вәгъдә билгесе булыр. Сакла аны. Ай-яй, бигрәк матур. Рәхмәт, Фәйрүзә. Хәзер инде, Алла бирса, юлга тагын тыныч күңел белән кузгалам. Ә менә безнең сөйләшүебезгә чишмәбез шаһит. Әйдә хәзер, китик кайтыр юлга. Киттек, Фәйрүзә. Мин озатып куям шул. Фәйрүзә, нәрсә? Уйланып утырасың. Кайтасыңдыр бит? Эй, Фазыл, шушы чишмә буенда табышкан, танышкан, вәгъдәләшкән вакытларны уйлап утырам. Мин дә бит нәкъ шуларны уйлап утыра идем. Ара, иске төшсәм, бер үк нәрсә. Яшь вакытта син миңа вәгъдә итеп, кулъяулык бүләк иткән идең. Менә күрәсеңме, мин аны бүгенгесе көнгә кадәр үземдә сакладым. Эй, яшьлек ядкәребез, ничек сакланган име, Фазыл? Яшьлек ядкәребезне. Вәгъдә билгесе бит бу. Карагыз әле, кызлар. Кайчаннан бирле без боларны эзләп йөрибез, ә? Эскәмия күтәреп йөрибез кайчаннан бирле. Карагыз әле, Алла. Болар нигә килеп утырганнар? Нәрсә таптылар бит, ә? Эх, кызлар. Бигрәк кадерле шушы Фазыл чишмәсе буйлары, кызлар. Бигрәк тәмле соң сулары. Соң шулай булмый. Безнең бөтен яшьлегебезгә шаһит булган чишмә бит ул. Кызлар, исегездәме соң, менә шушы чишмә суларыннан, таң сулары алып чишмәдән Шәмсия баба бик күпме егет, күпме кешеләрне дәвалады бит. Шулай шулай. Әйе, дусларым, миңа да бик шифасы Әйе, шифасы тия дип, аның суына ераклардан да килүчеләр булды. Хәтта алып та киттеләр аның суын. Кызлар, хәтерегездәме, шушы чишмәбезгә килеп, рәхәтләндереп кемнәр чайкар иде. Күчкәнегезне дә күрдек. Мин килеп булып төшкәч, мине шул чишмә юлы белән таныштырырга дип, шунда алып килгән. Әйе, әйе. Кызлар, болар барысы да безнең яшьлегебездә калды бит. Әйдәгез әле, җырлыйк әле шул яшьлегебез турында. Менә чишмәбезгә кушылып безгә әйдәгез. Челтерәп аккан чишмәгә суга дип килгән идем, шул тиз генә әйләнеп өйгә кайтырмын дигән идем. Тиз генә әйләнеп өйгә кайтырмын дигән идем. Өздереп нигә карадың, ник тоттың чиләгемнән, шул суларым түгел ялкыным түгелде йөрәгемнән. Суларым түгел ялкыным түгелде йөрәгемнән. Чишмәгә төшкән сукмакның җырдагы сандугачлар безгә бетмәс-төкәнмәс моң өләште. Әйдәгез, дуслар, шул вакытта җырлаган бер җырны җырлыйк әле. Яшьлек хатирәләрен үзенә сеңдергән, яшьләрнең һәрбер сердәше булган чишмә, сиңа яулык, безгә саулык. Амин. Әйдә, яшьләр янына киттек бездәге болынга. Томырылып зәңгәр яулык изәп поезд чаба. Ялан тәпи йөгерә ак каеннар миңа таба. Барыр юлым иркен басу кырлар аша үтә. Алда мине янар учак булып өмет көтә. Барыр юлым иркен басу кырлар аша үтә. Алда мине янар учак булып өмет көтә. Ыргый поезд дулкынланып юллар атылып кала. Туган җирем, гүзәл җирем мине назлап бара. Китмей булмый сукмакларым кырлар аша үтә. Айлы кичтә янар учак булып өмет көтә. Китми булмый сукмакларым кырлар аша үтә. Айлы кичтә янар учак булып өмет көтә. Кайтыр өчен китеп барам синнән саубуллашып. Туйлар көтә мине, җырлар көтә, шуңа китәм. Аерылу сездән бигрәк авыр, авыр икән. Юллар көтә мине, җырлар көтә, шуңа китәм. Аерылу сездән бигрәк авыр, авыр икән. Аерылу сездән бигрәк авыр, авыр.